20 saat 30 minut эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. Әлмәттә, икенче көн рәттән көнкүреш калдыклары полигоны пыскып утыра. Площадь возгорания составила более 6000 квадратных метров. Шүплектә ни сәбәпле ут чыккан, халыкның иминлеген ничек кайгырталар? Бу хакта Илгиз Шәкуров. Россия эшмәкәрләре көнендә Татарстанның бизнес вәкилләре Рөстәм Миннеханов белән очрашты. Уйлаган хыялларыгыз тормышка ашсын. Без сезнең белән бергә ярдәм итәргә тырышырбыз. Эшмәкәрләрнең тәкъдимнәре һәм гозерләре турында Илдар Сафиуллин. Татарстанда 9-нчы сыйныф укучылары туган телдән имтихан бирде. Татар телен өйрәнергә кирәк, чөнки ул безнең туган телебез. Аны онытырга ярамый, чөнки без аны балаларга җиткерергә тиеш. Туган телне сайлаучылар саны артканмы? Егет һәм кызлар имтиханга ничек әзерләнгән? Алия Сабирова белә. Әлбәттә, икенче көн рәттән каты көнкүреш калдыклары полигоны пыскы чүплектә ут кичә иртән үк чыккан иде, барлыгы 6000 квадрат метр майданда калдыклар яна. Янгын сүндерүчеләр кичә көн дәвамында бүген төне буе эшләсәләр дә төтен чыгуыннан туктамый. Чүплеккә 3 авыл якын урнашкан Калейкина, Кылшариф һәм Миннебай пыскыны туктатыр өчен бүген нинди эшләр башкарылды соң бу хакта Илгиз Шәкуров. Әлмәттәге бу полигон шәһәрдән 20 чакрым ераклыкта урнашкан. Якында гына Калейкина, Кылшариф һәм Миннебай авыллары бар. Төтен исен алар да ук сизәләр. Беренчел фаразлар буенча чүплектә ут, коры, үлән яну нәтиҗәсендә чыккан булырга мөмкин. Хәбәрне ишетү белән урынга 19 янгын сүндерүче, 4 техника килә. Алар пыскып утырган чүплекне сүндерү өчен 2 көн тырыша. Полигон хезмәткәрләре дә ярдәм итә. Бульдозер наталкивает грунт, формирует вот такую стенку. Бүген иртән монда Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугманов килде. Ул үзенең социаль челтәрендә эшнең ничек барганын даими күрсәтеп бара. Пыскып утырган чүплекне туфрак белән каплап чыкканнар. Бу эчке катламнарга кислород керүне чикләү өчен эшләнә. Продолжается у нас работа на полигоне. Полигонда эшне дәвам итәбез. Менә бу урыннар кичә пыскып утыра иде. Туфрак белән каплап чыккач бераз сүрелде. Хәзер чүплекнең ян якларыннан гына төтен чыга. Максимально короткие сроки, думаю, устраним эту неприятную ситуацию. Халыкның иминлеген тәэмин итү максатыннан бүген монда экологлар да килгән, алар һава үрнәкләрен алып тикшерә. Специалистами лаборатории отдела обеспечения экологического надзора лаборатория хезмәткәрләре тарафыннан якын тирәдәге торак пунктлар янында һава үрнәкләре алынды. Куркыныч мәддәләр күләменең артуы теркәлмәде. Содержание загрязняющих веществ не обнаружено. Янгын урынына Росприроднадзор хезмәткәрләре дә барган, алар чүплек өчен җаваплы булган оешмага, экосервиска кисәтү ясаган. Государственный инспектор управления осуществлен выезд. На момент обследования происходило горение полигона. Дәүләт инспекторы килгәндә полигон яна иде. Экосервис акционерлык җәмгыятенә кисәтү юлладык. Шулай ук тикшерү уздыруны сорап, материаллар прокуратурага да җибәрелде. Направлены в прокуратуру для рассмотрения возможностей и проведения проверки и дальнейшей оценки эксплуатации полигона. Бүген күзәтчелек һәм хукук саклау органнарына шәһәр җитәкчелеге дә мөрәҗәгать иткән. Алардан гаеплеләрне ачыклауны һәм табигатькә килгән зыян күләмен бәяләүне сорыйлар. Бу Татарстанда чүплек полигоннарының беренче тапкыр гына януы түгел. Моннан 4 ел элек Түбән Кама районының Прости авылы янындагы чүплек айлар буе пыскыды. 2021 елда Арчадагы полигонда янды. Илгиз Шәкуров, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Россиядә эшмәкәрлек көне билгеләп үтелә. Казанның Камал театры каршында беренче тапкыр һөнәрчеләр ярминкәсе дә узды. Ул яңа икътисади шартларда эшмәкәрләргә ярдәм йөзеннән оештырылган, анда 50 үз мәшгуль үз товарларын сатты. Республикада бүген 165 мең эшмәкәр дә бар. Бүген аларны борчыган мәсьәләләр турында Татарстан рәисе белән очрашуда да сөйләштеләр. Тал чыбык үрүче белгечләр җитмәү, татар балын Казакъстанга чыгару кыенлыклары, хәл итәсе мәсьәләләр әле күп. Очрашудан Илдар Сафиуллин. Машинның менә 2 төрлесе бар миндә. Монсы менә йомырканың сарысыннан да ясалган. Монда бер нәрсә дә кушылмый, шул нәкъ йомырканың авыл йомыркасының. Айгөл Галиуллина үзе кискән токмач сата. Борынгыдан килгән килен хезмәте белән 10 ел шөгыльләнәм ди. Иремнең гаиләсендә токмач гел әзер булырга тиеш иде. Шулай итеп бергә яшәгәндә әним мине өйрәтте. Токмач ясарга. Шуңа күрә инде кулда бара башлады. Бик әйбәт бит инде. Бузыла торган әйбер түгел.
Бүгін эшмәкәрләр көне уңайыннан Камал театры каршында һөнәрчеләр ярминкәсе уза. Мондый чара бүгенге шартларда бизнес вәкилләренә ярдәм йөзеннән оештырылган. Анда 50-гә якын үзмәшгуль үз продукциясын сата. Монда азык-төлек кул эшләнмәләре, бизәнү әйберләре бар. Бу әле яңа формат сәүдәгәрлектә шундый яңа алымнар тәкъдим итү өчен эшмәкәрләр бүгін Рөстәм Миннеханов белән очрашты. Хәерле көн барыгызга да. Хөрмәтле эшмәкәрләр, сезне һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, эшегездә уңышлар. Уйлаган хыялларыгыз тормышка ашсын. Без сезнең белән бергә. Эшмәкәрләрнең хыялы чынга ашсын өчен очрашырга кирәк ди Рөстәм Миннеханов. Монда борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшәләр. Мы должны встречаться и говорить также и о проблемах. Татарстан рәисе билгеләп үткәнчә, республикада бизнесны үстерү буенча зур эш башкарыла. Предприниматель человек, который всегда ищет, творит, и поэтому заверяю, что республика, руководство республики и правительство всегда будет поддерживать все ваши инициативы и идеи. Предприниматели всегда были и остаются активной инициативной частью нашего населения. В период глобальных изменений вы проявили хватку и стойкость, сохранили рабочие места, тем самым внеся огромный вклад в сохранение социальной стабильности общества. Biz көп түрлі выставкаларға йөрибез. Һәм бер выставкада сез безгә үзегезнең киңәшегезне әйткән идегез. Яңартыгыз ассортиментны, яңа төрле әйберләр ясагыз дип без моны эшләдек һәм Балташ кызы Диләр Габдрахманова толчыбыктан җиһаз һәм башка эшләнмәләр ясый. Продукциясының түрі 500-гә җиткән. Әмма борынгыдан килгән һөнәрчелек тармагында эшләргә кешеләр юк, булганнары олы. Үрү фабрикасына яшьләрне җәлеп итә алмыйлар. Моның өчен районда уку үзәге булдырырга кирәк ди ул. Казанда техникум народных художественных промыслов бар. Һәм бүгенге көндә Балташ районында мой запрос русча сөйләсәм буламы или татарча кирәкме? Әйе, минем тәкъдимем Балташ районында шушы Казан техникумының филиалын булдыру. Безнең ишракта, безнең проект буенча теорияны мәсәлән алар техникумда алалар, практик өлешне безнең фабрикада алалар. Рөстәм Миннеханов тәкъдимне хуплады һәм Мәгариф министрлыгына мәсьәләне өйрәнергә кушты. В промыслах это умение специалистов. Мы поручение не дадим, давайте отработайте, в какой форме, как. В принципе, то, что вы говорите, это нормально. Biz 2008-2009 yıllarda benim әти шөгыльләнә башлады умартачылык белән. Аннары мин дә киреп киттем инде умартачылыкка. Хәзер инде менә 10 елдан артык шушы умартачылыкта эшлибез. Язил Муллахаҗиев Кукмарадан ул Рөстәм Миннехановка татар балын тәкъдим итте. Интернет ашада кибетләрдә дә саталар. Хәзер чит илгә чыгарга тели. Казан форумында Казакстан эшмәкәрләре белән килешү төзегән. Балны анда илтү өчен Россельхознадзорда теркәлү буенча документ эшен тизләтәсе иде ди. Экспортка җибәрәчәкбез балны фасовать иткән форматта. То есть ул бол була Казакстанның торговый сетлары өчен. Торговый сетта расфасованном виде төрле продукция булачак. Рөстәм Миннеханов авыл хуҗалыгы министрына аңа ярдәм итәргә кушты. Тик бал йөзгә кызыллык китерлек булмасын ди ул. Марат, давайте помогайте. Значит, тема, она для нашей республики, она понятная. У нас достаточно много, и надо и лесхоза сюда подключать. Цветочный, там лесной мед, гречичный, там липовый мед, их много разных. Александр Воронцов сыр ясаучы эшмәкәр, сырның 60 төрен җитештерә. Рөстәм Миннеханов хәләле бармы дип кызыксына, әмма эшмәкәр андыйын җитештерми булып чыкты. Рөстәм Миннеханов шул юнәлештә эшләргә тәкъдим итте. В отдельной зоне сделать, сертифицировать. Я думаю, вот все-таки арабские страны очень богатые, и не думаю, что кто-то халяльные сыры особо делает. Я изучу этот вопрос. Татарстанда дустана мөнәсәбәттә булган чит илләр белән хезмәттәшлекне арттыру өчен зур эшләр башкарыла. Бүген монда тәкъдим ителгән яңа Татарстан брендлары чит илгә үзебезнең товарларын тәкъдим итү өчен зур бер адым булып тора. Шул вакытта борынгыдан килгән һөнәрчелегебезне дә саклап кала алачакбыз. Моның өчен эшне камилләштерергә һәм бизнес белән хакимият арасында элемтәне ныгытырга кирәк ди монда җыелган белгечләр. Эшмәкәрләр белән очрашу 1 сәгатьтән артык барды. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, республика ярдәм итәргә әзер, иң мөһиме эшләргә комачаламаска һәм административ басымны киметергә. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Кафе рестораннар әлі Хоманда көнбатыш илләренең Россиягә карата керткән санкцияләреннән зыян туып яши, шуңа да карамастан Татарстан халкы ашауга һәм рестораннарга акчаны күбрәк тота башлаган. Бу нидә чагыла соң? Реальное время интернет-газетасы бүген шул турыда язды. Бүген Татарстан югары суды рәисе Илгиз Гыйләҗев мактаулы отставкага китте. Ул бу вазифада 12 ел эшләде. Ана Татарстан рәисе хезмәттәшләре һәм бөтен республика хөкемдарлары катнашында тантаналы төстә озаттылар. Очрашуга барлык хукук саклау органнары җитәкчеләре дә килгән иде. Рөстәм Миннеханов Илгиз Гыйләҗевнең суд тармагы үсешенә керткән зур өлешен билгеләп үтте. Ул иң катлаулы җинаять эшләренә алынган, меңләгән кеше катнашында ачык суд утырышы үткәргән. Әлеге тармакка заманча алымнар кертүе хезмәттәшләренең эшен җиңеләйтү өчен янып йөрүче була. Халык хукукын яклап, абруй казанган җитәкче хакында Рүзәл Шәрипов. Татарстан югары судында эшләүгә гомеренең 34 елын багышлаган данлыклы шәхес Илгиз Гыйләҗев монда 1989 елда хөкемдар булып килә һәм 2011 елда республика суды рәисе вазифасына кадәр күтәрелә. Отставкага аны тантаналы төстә озаттылар. Тырыш хезмәте бу тармакны югары дәрәҗәгә күтәрде. Ул халыкның хукукын яклауга бәяләп бетергесез өлеш кертте, ди Рөстәм Миннеханов. Результатом вашей непростой деятельности является рост авторитета судебной власти и повышение доверия граждан к судебной системе. Под вашим руководством коллектив Верховного суда Республики Татарстан продолжал динамично развиваться и зарекомендовал себя как слаженная команда профессионалов. Хезмәтегез өчен зур рәхмәт, исәнлек саулык сезгә, алга таба яңа эшләр, яңа уңышлар. Илгиз Гыйләҗев үрнәгендә яшь буын судьялар да тәрбияләнә, ди республика рәисе. Ул аңа Татарстан алдындагы казанышлары өчен орденын медален тапшырды. Награда, которая осталась, все награды, я не знаю, вот дальше будет работать, чем его награждать. Федеральными наградами будем награждать. Илгиз Гыйләҗевне иң катлаулы суд эшләрен караучы буларак та беләләр. 1989 елда ул Ярчалыда 18 яшьлек кызны көчләп үтерүчегә хөкем карары чыгара. Суд утырышы шәһәр стадионында 5000 кеше каршында 4 көн дәвам иткән. Закон бузучы үлем җәзасына тартыла. Я благодарен судьбе. Татарстанда туып монда эшли алуым өчен язмышыма рәхмәтлемен. Мин гомеремне җаваплы да, кызыклы да һөнәргә багышладым. Һәм хезмәтемне нәтиҗәлерәк итүгә өлеш керткән өчен республика җитәкчелегенә дә рәхмәт җиткерәм. Я Асхат Ахметович Сафаров. Без поддержки политического руководства нашей республики, а именно первого президента Минтимира Шариповича Шахаймиева, раиса республики Рустама Нургалевича Миннеханова и других руководителей, сложно было бы решить те большие и значимые проекты в судебной системе. Татарстан югары судының нәг үзәгендә төрле елларда монда рәис вазифасын башкаручыларның сурәтләре урнаштырылган. Гарафетдин Шәмсетдинов, Кәрим Сафиуллин, игътибар итсәгез, барысының да портретлары рәссамнар тарафыннан ясалган. Ә менә Илгиз Гыйләҗевнең гына монда фотосы урнаштырылган. Хезмәттәшләре сүзенә караганда, бу аның эшен заманчалаштырып башкаруын күрсәтә. 2013 елда Илгиз Гыйләҗев тәкъдиме белән суд документлары электрон форматка күчерелә. Россиядә беренче булып Татарстанның әлеге тармагы билгечләренә социаль ипотека буенча фатир бирә башлыйлар. Илгиз Гыйләҗев эшләгән елларда республикада 11 суд бинасы төзелә, дистәләгәненә ремонт ясала. Мы ведем здоровый образ жизни. Ну и потом надо сказать, что в судебной системе работают люди достаточно талантливые и креативные. Илгиз Гыйләҗев яхшы спортчы да, аның җитәкчелегендәге командалар спорт ярышларында җиңеп килгән. Безнең кабул итә торган карарлар законга яраклашырга тиеш, гадел булырга тиеш. Илгиз Идрисович ягыннан да бу таләпләр безгә һәр вакыт әйтелеп килде. Благодаря его настойчивости Илгиз Идрисовичның максатчылыгы нәтиҗәсендә җәмәгать судьяларының эш шартлары яхшырды. Ул аларны яңа дәрәҗәгә күтәрде. Федераль җыелышларда катнашып, фикерләрен җиткереп тора иде. картина, постановкалар, бөтен культур мероприятияларга гел җырлый. Сөйләйдер инде китаплар, шул сөйләгәч мин Мәскәүдә барып кибеттә алып шул китапларны укыдырым. Он будет недалеко от вас, рядом, и вы сможете с ним общаться. Илгиз Гыйләҗев хезмәт юлын әле дәвам итәргә ниятли, әмма нинди вазифада эшләячәге әлегә сер булып кала. Республика югары суды рәисе вазифасыннан хөрмәтле шәхесне аңа атап язылган җыр белән заттылар. Зал басып башкарды. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.
Яшь укытучыларга ел сайын 50 мең сум акча түләргә, мөгаллимнәргә ярдәм мәсьәләсен федераль дәрәҗәгә чыгарырга. Бүген бу хакта Яшел Үзән районында сөйләштеләр. Монда Татарстан белән Марий-Эл республикалары закон чыгару органнарының, мәгариф комитетларының күчмә утырышы узды. 2023 ел Россиядә укытучы һәм остазлар елы дип игълан ителде. Һөнәрнең дәрәҗәсен ничек күтәрергә, яшь белгечләрне нинди юллар белән җәлеп итәргә, республикада тагын нинди проектлар тормышка ашырылачагы турында Инзилә Хусаинова. Яшел Үзәннең мәдәни үсеш үзәге монда бию, театр, җыр түгәрәге, рәсем, нәфис сүз осталыгы дәресләре бар. Балалар һәм өлкәннәр белән 15 сәнгать җитәкчесе эшли. Аларның эш тәҗрибәсе белән Татарстанның Дәүләт Советы комитеты һәм Марий-Элның Дәүләт җыены комитеты депутатлары танышты. Балалар өчен, олылар өчен төрле бездә түгәрәкләр эшли. Иш яшьтән башлап, анда 70-80 яшькә кадәр кешеләр безнең үзәгебезне рәхәтләнеп, килеп, күңел ачып, кирәкле түгәрәкләрдә катнашып, вакыт үткәрә алалар. Кунакларны рус, татар һәм мари телләрендә районның 18-нче лицейында сәламлиләр. Биредә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән Марий-Эл Республикасы Дәүләт җыены рәисе Анатолий Смирновны райондагы укытучылар эшчәнлеге белән таныштырдылар. Монда алар Яшел Үзәннең яшь укытучылары белән күреште. Учителя, которые эти фундаментальные ценности закладываете в образовательных школах, выпуская своих учеников в большую самостоятельную жизнь. Яшел Үзәндә 100-гә якын яшь мөгаллим белем бирә. Әйтик, тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Диләрә Караткова инде 4 ел балалар укыта. Аның укучылары республика күләмендәге олимпиада һәм конкурслар җиңүчеләре. Беренче елны эшләп китәргә бик нык авыр иде, курку хисе бар иде. Ләкин остазлар һәм безнең укытучыларыбыз, олы укытучылар, алар безгә һәрвакыт ярдәм иттеләр. Районда инде 10 ел яшь мөгаллим клубы эшли. Ай сайын ветеран укытучылар белән яшь белгечләр очрашып, тәҗрибә уртаклаша. Иң кыены остазлар табу булды диләр. Учителя, педагога и наставника, еще раз поднять внимание к его величеству учителя. Алда торган бурыч укытучы һөнәренең дәрәҗәсен күтәрү. Утырышта мөгаллимнәргә күрсәтеләчәк ярдәм чаралары хакында сөйләштеләр. Төрле тәкъдимнәр яңгыры. Яшел Үзән районы башлыгы яшь укытучыларга елына 50 мең сум өстәмә акча түләргә булган. Фәрит Мөхәммәтшин әлеге идеяны хуплап, башка район җитәкчеләренә дә үрнәк итеп алырга кушты. Укытучыларга игътибар, остазларга бик мөһим, бик кирәк эш. Тәкъдимнәр булса, без аларны Алла бирсә, федераль үзәккә кирәк икән, кирәкме инде үзебезнең регионда гына карарлык тәкъдимнәр булса, без аларны кайткач, комитетлар карарын карап, бергәләп эшләргә исәплибез. Нужно делать акцент на молодежь. Яшьләргә үсеп килүче буынга игътибар бирергә кирәк, чөнки киләчәк алар кулында. Укытучы һөнәрен сайласыннар өчен кызыксындыру чаралары булырга тиеш. Аларны укыту, белем дәрәҗәләрен арттыруда иң мөһиме. Татарстанда укытучыларны максатчан укыту программасы бар. Аны федераль дәрәҗәдә дә кабул итүләрен телиләр. Укытучыларны укытып, аларны кайтарып, мәктәпләренә шунда төпле итеп эшләүләрен дәвам иттерү безнең төп бурыч һәм аның белән шөгыльләнәбез. Хәзер укучылар өчен педагогика һәм психология буенча профильле сыйныфлар булдырылган. Бу эш укытучы булырга теләүче балалар санын арттырыр дип өметләнәләр. Яшел Үзән районыннан Инзилә Хусаинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бүгеннән илдә бердәм дәүләт имтиханын тапшыра башладылар. Чыгарылыш сыйныф укучылары география, рус әдәбияты һәм химиядан белемнәрен тикшерде. Татарстанда аларны 2900 егет һәм кыз биргән. Аларның яртысыннан күбесе географияны сайлый. 9-нчы сыйныфны тәмамлаучы 2502 бала исә бүген туган телдән сынау бирде. Узган ел белән чагыштырганда бу 2 тапкырга күбрәк. Алар татар, чуаш, удмурт, мари телләрен сайлаган. Бу фәннәргә укучыларның кызыксынуы арту нәрсә белән бәйле соң? Аның буенча белемнәрен киләчәктә ничек файдаланырга уйлыйлар. Туган телләрен яратучы егет-кызлар белән Алия Сабирова аралашып кайтты. Хатта нинди тема булыр икән, беләсезме? Дуслар турында. Туганнар турында тема булыр дип уйлыйм. Биремнәрнең берсе дустыңа хат язу имтиханда иң авыры шул ди Әмир Хәсәнов. Бүген туган теленнән сынау бирә ул, башында исә түбәтәй. Бу милилекне чагылдыра ди. Татар телен белергә кирәк, сакларга. Шуңа күрә бүген татар телен бирәм. Сөмбел Гыйләҗева да имтихан өчен бу фәнне сайлаган. Татар телендә эшләүче журналист булырга тели. Татар телен өйрәнергә кирәк, чөнки ул безнең туган телебез. Аны онытырга ярамый, чөнки без аны балаларга җиткерергә тиеш һәм татар телен, татар халкын
татар халкын горурланып сакларга тиешбез. Борчылмагыз, сезнең вакытыгыз бар. Тест сорауларына жауап бере дустыңа хат язу, аудио язмадагы биремнәрне үтәү өчен 3 сәгать 55 минут вакыт каралган. Бүген Казанда төп дәүләт имтиханы өчен 4 пункт әзерләнгән. Совет районындагысында сынау бирүчеләрнең күпчелеге иде. 180 күп профильле һәм күп телдә белем бирүче гимназиягә бүген 232 егет кыз җыелды. Имтиханнарга без күрекмичә әзерләндек. Безнең укытучы бик безгә булышты. Әзгенә куркута, былай мин әзер. Яхшы подготовка минем булды, укытучылар белән укыдым һәм бик күп китап укыдым. Мин татар телен яратам. Кечкенә чактан балалар бакчасына йөрдем, татар балалар бакчасы иде. Һәм 9 ел буенда мәктәптә татар телен өйрәндем. Узган ел белән чагыштырганда республикада туган телдән имтихан бирүчеләрнең саны 2 тапкырга арткан. Быел белемнәрен 2502 укучы тикшерә. Аларның күбесе Әгерҗе, Азнакай, Кукмара, Питрәч, Сарман районнарыннан һәм Ярчаллы, Түбән Кама шәһәрләреннән. 95% татар, калганнары Чуаш, Удмурт, Мари телләрен сайлаган. Узган ел бер укучыбыз да сайламаса, бу ел 18 баладан минем 7 укучым сайлады. Татар теленә активлашу белән бәйле дип уйлыйм инде. Татар теле укытучылар да бик тырыша. Узган елгы саннарны карап, без үзебез өчен менә фикерләштек. Ни өчен безнең 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка тикле диярлек инде туган телләрне без өйрәнәбез, сайлап алучы балалар саны нигә азрак икән дип. Бу фикерне без укытучыларыбызга җиткездек һәм шушының өстендә эшләдек. Бүген республикада чыгарылыш сыйныф укучылары да татар теленнән имтихан бирде. Әгерҗе, Әлмәт, Балтач, Нурлат районнарыннан һәм Казаннан 8 кеше бу. Башкалада тагын бер укучы татар әдәбиятыннан 17 июньдә сынау тапшырачак. Олия Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Татарстан үзеңнән соң җыештыр дигән экология акциясендә катнаша. Атна дәвамында иләнә тирәне чүп-чардан арындыралар. Бүген 150 кеше Казан су ярына чыкты. Дайверлар исә елга төбен чистартты. Бу өмә Санкт-Петербургтагы Нева халыкара экология конгрессы уңаеннан оештырылганда 40 илдән 900 кеше катнаша. Татарстаннан экология министры Александр Шадриков барды. Нева конгрессында табигатьне саклау алымнарын эзлиләр. Казандагы өмә белән бүген республикада 2 ай барган экологик яз дигән акциясенә дә нукта куелды. Түбән Камада яшь юл инспекторлары арасында үткән Имин Тәгәрмәч республика конкурсына нәтиҗә ясадылар. Анда Татарстанның 200 укучысы катнаша. Бәйгенә яшьләр юл йөрү кагыйдәләрен белсен, аларны кичкенәдән үк өйрәнеп үссен өчен оештыралар. Малай кызлар конкурста теория буенча белемнәрен, беренче ярдәм күрсәтү осталыгын да күрсәтте. Каршылыклар куелган майданчыкта велосипедта йөрделәр. Бәйгедә катнашкан отрядларның барысына да бүләкләр тапшырыла. Командалар арасында Балтач районы яшь инспекторлары беренче урынны яулады. Алар Татарстан данын Россия конкурсында да яклаячак. Мин инде 2 ел йөрим юит түрәгенә. Мин ул юитка яратып йөрим, чөнки миңа ошый бу түгәрәк. Бу конкурс малайларга гына түгел, кызларга да бик кирәкле конкурс. Алдынгылар балалар, безнең балалар, алар бөтен нәрсәне беләләр. Без балаларны бу юнәлештә куплыйбыз. Безнең балалар Россия күләмендә беренче урыннар алалар. 14 тапкыр беренче урында булдылар алар. 3 тапкыр Европада беренче урынны алдылар. 14 тапкыр алар, 11 тапкыр алар Европа күләмендә беренче призовой урыннар алдылар. Җомга хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүмат белән Эльвина Насыбуллина таныштырыр. Сау сәламәт булыгыз. Компания «Гольфстрим» приглашает на работу сотрудников нефтесервисной отрасли. Официальное трудоустройство, конкурентоспособная заработная плата, вахтовый метод работы, трехразовое питание и обучение. Телефон в Альметьевске 31 28 34. Колорадский жук атакует! Старые средства не действуют. Жукобор Экстра. Тройной удар. Жукобор Экстра. Конец всем вредителям. Безнең телеканал өчен генә ясалган фантазияле штампланган чылбырлар һәм беләзекләр. Лимон һәм кызыл төстәге алтын. Чын патша бикә өчен бизәнү әйберләре. Bunlarның төрле формалары сезнең шәхесегезне ассызыклаячак. Нефертити коллекциясендәге чылбырлар һәм беләзекләр матурлык һәм нәзакәтлелек символы булып тора. Ювелирочка телеканалын операторлар шелтәрендә карагыз.
Ихтибар! Ильхам Шакиров премиясын тапшыру тантанасы. Лауреатлар: Флёра Сулейманова, Фердинанд Саляхов, Асхат Хисматов, Фаудат Гыйлажев. Катнашалар: Салават Фатхетдинов, Филус Кафиров, Резида Галимова, Алина Каримова, Илгиз Махетдинов, Алмаз Хусаинов, Зульфира Шайдулина. 31 май. Филармония. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. Участвуй в премии «Экология. Дело каждого». Скорее присылай научную или творческую работу на сайт экологияделокаждого.рф. Победителей ждут путевки на море, смартфоны, ноутбуки. Успей до 1 октября. Удобрение серии «Здравень». Идеальный выбор для подкормки растений. «Здравень». Экономично и просто. «Здравень» — это выгодно. С 18 по 30 мая на втором этаже в Казанском ЦУМе распродажа индийских товаров. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Exit VX. Только в мае в Exit-центре РРТ с выгодой до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ на Чуйкова 54Б. Подробности по телефону 207 2080. Газиз милләттәшләребез, 27 май көнне Әстерхан өлкәсенең Җәмәле авылына 13-нче бөтен Россия авыл сабантуена рәхим итегез. Биредә татарча көрәш, ат һәм дия чабышлары, халкыбызның милли уеннары һәм Татарстанның халык артистлары Рөстәм Асаев, Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов, Алина Шәрифҗанова, Татарстанның җыр һәм бию ансамбле, Казан бию ансамбле чыгышлары һәм башкалар. Сабан туйга көтеп калабыз. Центр списания долгов «Идель». 8 93 93 100 100. Татар яулыгы. Миллилек һәр вакыт синең белән. Казан шәһәре, Каюм Насыйри урамы, 11-нче йорт. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда кызу көннәр артка чигенә. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Daniel Master компаниясендә язгы бүләкләр дәвам итә. Үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ашлама белән заказ бирә аласыз. Ашыгыгыз, акция бары тик май азагына кадәр гамәлдә. Белешмәләр өчен телефон 2 167 166. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда алмашынучан болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 30 градус жылы, төнлә 18 градуска кадәр жылы. Төньяк көнчыгыш, Түбән Кама яршаулы, Алабугада жылы булачак. Һава температурасы 29 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача температура +18 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемсез, көндез температура уртача +30 градус, төнлә 17 градуска кадәр жылы. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән яңгыр явырга мөмкин. Көндез якынча температура 26 градус, төнлә +17 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә шулай ук урыны белән яңгырлар фаразлана. Көндез уртача температура 25 градус жылы, төнлә 16 градуска кадәр жылы. Чистай, Әлмәт, Мамадышта аязучан болытлы һава. Көндез уртача температура 30 градус жылы, төнлә +18 градус. Якшәмбе урыны белән яңгырлар явырга мөмкин. Республикабызда янгын куркынычы саклана. Ут белән эш иткәндә сак булыгыз. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Банк Аверс предлагает комплексное расчетно-кассовое обслуживание бизнеса, надежность проведения операций, онлайн-резервирование счета в течение 20 минут, открытие расчетного счета бесплатно, доступ к современным дистанционным сервисам, профессиональное сопровождение внешнеэкономической деятельности. Банк Аверс – надежный партнер для вашего бизнеса. Башкалабыз Казанда язучан болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 26 градуска кадәр жылы, төнлә уртача температура +19 градус. Җил көньяк көнчыгыштан, атмосфера басымы терекемеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 60%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар.
Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау сәламәт булыгыз.